Исәмісіз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Роза Хабибулина олға таба қойбір темалар турында. Ағымдағы ел зур түзілішлер елы 2020 елда Шоллыда нинде объектлар барлыққа келешек. Күн күріш қолдықларын тәрезеден ташлайлар. Мұндай күршілер білән неші күрәшірге жауапны Лилия Гатина ізледі. Беремлерді бизнес бұлсалар, қазір көплерді қанағатсызлық уяталар. Шыршы һәм наратларыны қуая ташларған. 2020 елға шәһәрдә зур төзелеш эшләре планлаштырылганы бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Торак төзелешеннән тыш Чаллыда социаль, мәдәни һәм спорт объектларын булдыру һәм төзекләндерү эшләре алып барылачак. Тулырак алдагы сюжетта. Чаллыда 2020 елда түзілген тұрак йортларының майданы 300 000 квадрат метрдан артып кетешек. Социаль ипотека программасы бойынша 63 микрорайонда 2 көпқатлы йорт файдалануға тапшырылачак. Алданған үлішчілер проблемасы да игътибардан читтә калмаячак. 224 гаиләнең тұрак мәсьәләсе хәл ителәчәк. На домах завершены кладочные работы, подведены наружные инженерные коммуникации, ведутся работы по монтажу внутренних систем отопления, водоснабжения и электроснабжения. Проблема дольщиков жилого дома 6503 решается путем представления квартир обманутых граждан. Алданған үлішчілер проблемасын Әлмәгдиев 2020 елның 1-нче яртысында тулысынча хәл итәргә кушты. Шулай ук шәһәр башлыгы төзүчеләрнең белем бирү объектларын файдалануга тапшыру вакытында чикләде. Быел Зәп бистәсенең 19-нчы, Мәләкәс Оръягының 20-нче комплексында, шулай ук 25-нче микрорайонда балалар бакчалары төзелергә тиеш. 5 балалар бакчасы һәм шул ук кадәр урта һәм махсус белем бирү учреждениялары ныклап төзекләндереләчәк. Если мы в капремонт берем школу, она должна быть готова 1 сентября. Если мы в капремонт берем детские сады, в этом году у нас тоже есть детские сады, они все должны быть готовы к 1 сентября. Но для этого нужно стартовать не в марте, не в апреле, а сегодня нужно уже стартануть по всем этим позициям. 2020 елда онкология диспансеры, 29-нчы комплекста бассейн һәм ябык шуалак файдалануга тапшырылырга тиеш. Татар драма театры бинасын төзекләндерү, энергетик мәдәният сарайы һәм Вити спорт мәктәбен капиталь ремонтлау планлаштырыла. ТССРның 100 еллыгын бәйрәм итү кысаларында агымдагы елда футбол манежы төзеләчәк. ГЭС һәм Гренада бистәләрендә мәдәният һәм ял паркларын төзекләндерү дә дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Пеленкалар күріш қолдықлары һәм ношар ис. Телекомпанияның қойнар элемтәсенә 62-нче комплекста урнашкан кибет хезмәткәрләре мөрәҗәгать итте. Берничә ай дәвамында күп катлы йортта яшәүчеләр чүп-чарны тәрәзәдән генә ташлый диялар. Урынга Лилия Гатина чыкты. Лейсен Рафаилова 2019 елның ноябреннән бирле 62-06 бер йортында урнашкан офисларның берсендә менеджер булып эшли. Ул башка хезмәткәрләр белән бергә чүп-чар проблемасын хәл итәргә тырыша. Күп катлы йорт тәрәзәләреннән көн саен подгузниклар, көнкүреш калдыклар һәм башка бик күп нәрсәләр ташлана ди ул. Безнең компания ачылды ноябрь аеннан. Безнең хәзер монда киләләр клиентлар бик күп. Безгә бик шитен алар алдында, потому что монда тәрзәләрдән ташлыйлар чүпләр, песиләрнең горшокларыннан инде монда сосы исләр чыга. Безгә бик шитен, бу күрше офиста ике офис как можем чиратлашып җыштырабыз. Безнең килүебезгә бирдә чиста иде, бу сирәк күренеш ди офис хезмәткәре. Моңа кадәр бирдә җыштырылмаган булган. Идарә итү компаниясе телевидение килүенә алдан әзерләнгән дип фаразлыйлар алар. Идарә итү компаниясында бу проблема турында беләләр. Төзекләндерү буенча инженер Лилия Хасрова сүзләренә караганда, 62-06 бер йортында яшәүчеләрдән шикаятьләр күп тапкыр килгән. Дело в том, что менталитет наших людей таков, что им проще выкинуть в окно данный мусор, чем спуститься к мусоропроводу. Периодичность уборки у нас происходит ежедневно, потому что вывоз мусора происходит каждый день, кроме четверга и воскресенья. Юрист Илнар Сафин сүзләренә караганда, әлеге гамәлләр җәмәгать тәртибен бирдә яшәүчеләрнең, торак миллекчекне һәм арендаторларның хокукларын боза. Шуңа бу хокук бозу очрагы булып тора. Бирдә яшәүчеләргә, арендаторларга әлеге хокук бозуны фотога яки видеога теркәргә киңәш итә белгеч. Также составить акт в простой письменной форме, и кто-то из жильцов в качестве свидетеля выступает в данном случае. Далее с данным заявлением обращаются к участковому полномоченному полиции, который должен
проверить данные обстоятельства, вправе выехать на место и описанные жильцами обстоятельства проверить, соответствуют ли они действительности. Барысы да дәлелленсе, участковый административ хукук бузу турында бүркәтмә түзергә хукуклы. Гражданларга 500 сумнан 1000 сумга кадәр штраф яный. Лилия Газина, Ленар Султанов, яңалыклар. Башкарма комитет җитәкчесе Ринат Абдуллин вазифасыннан китә. Ул хезмәт юлын республиканың төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгында дәвам итәчәк. Ринат Абдуллин шәһәр башкарма комитет җитәкчесе вазифасын 5 ел башкарды. Наил Мәхдиев аңа башкарган эшләре өчен рәхмәт сүзләрен белдерде. Ул шәһәрнең социаль-икътисади үсешенә керткән өлеше һәм намуслы хезмәте өчен күкрәк билгесен тапшырды. Яңа ел бәйрәмнәре узды, шәһәрдәшләр чыршы һәм наратларны фатирларыннан чыгара башлады. Кайберәүләр агачларны подъезд төбендә калдыра, бу исә күршеләр арасында канәгатьсезлек тудыра. Яңа ел бизәге булып торган агачларны кая ташларга җавап хәбәрчебез материалында. Бәйрәм кәйфе бүләк иткән нарат һәм чыршыларның ылыслары кыйла. Агачлардан кутылуның иң яхшы юлы эшкәртүгә җибәрү. Ылыслы агачларны автомобиль җыю проездында урнашкан Идел буе экология компаниясе янындагы махсус пунктка илтергә мөмкин. Пункт чыршыларны гыйнвар ахырына кадәр бушлай кабул итә. Собранные елочки мы переработаем, измельчим и будем использовать в качестве топлива. Определенного объема нету. Сколько привезут, столько переработаем. Контейнер стоит у нас круглосуточно, то есть привезти можно в любое время. Әгәр чыршыны пунктка алып бару мөмкинлеге булмаса, агачны подъезд янында калдырырга мөмкин. Бу очракта чыршы һәм наратларны идарәче оешма җыячак. Шуннан соң аларны горкоммунхоз хезмәткәрләренә тапшырачак, алар исә агачларны эшкәртүгә җибәрәчәк. Яңа ел чыршыларын масса күләм җыю 14 гыйнварда иске яңа елдан соң башланачак. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шәһәрдә атаклы Нидерланд рәссамы Винсент ван Гогның уникаль күргәзмәсе ачылды. Картиналар галереясында оның картиналарының 70 репродукциясы тәкъдим ителә. Алар арасында рәссамның танылган эшләре дә, популяр булмаганнары да бар. Күргәзмәнең үзенчәлеге турында киләсе сюжетта. Дөньяда Ван Гогның рәсемнәре иң кыйммәтлеләрдән санала. Бүген биредә аның иҗатының репродукция эшләре тәкъдим ителгән. Замандашлары аны сәер кеше дип йөрткәннәр. Винсент ван Гог иң танылган постимпрессионист. Ул 2000-нән артык сәнгать әсәре иҗат иткән, әмма аның картиналары үзе үлгәннән соң гына дан казанган. Рәссам гади нәрсәләрдә гадәти булмаган үзенчәлекләрне күрә белгән. Аның эшләре 20-нче гасыр рәсем сәнгатендә зур урын алып тора. Күргәзмәдә киндер тукымага күчерелеп башкарылган 70 репродукция. Алар арасында постимпрессионистның ирислар, көнбагыш, йолдызлы төн кебек танылган картиналары бар. Шулай ук Эттән бакчасы турында истәлек эшенең күчермәсе, аның оригиналының бәясе $82 миллион җитә. Безнең күргәзмәдә 3 көнбагыш рәсеме төшкән натюрморт та бар. Шулай Винсент ван Гог дип исемендә язып куйган ул астына. Инде монда төрле рәссамның ясаган стулларында карап ул шундый ачык һәм инде шундый импрессионистларга хас булган свобода дигән кебек инде менә иркенлек белән эшләгән. Картиналар галереясында экскурсияләр көнгә 3 мәртәбә уза. Ван Гог күргәзмәсен инде 700 кеше килеп караган. Күргәзмә 31 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Алена Фазылова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгінгі амнышлар, мен сіздің білән сау болашам, исән сау болығыз. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская – дар родного края. Тарханская – единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг, 35 врачей-специалистов, собственная лаборатория, физио- и процедурные кабинеты, рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48.